журналына язылып, һеңлем шәп планшет тоткан. Хәзер моңа кустыма велосипед керек. Велосипед тотады дип килдек. Яхшы, рәхмәт егет. Гыйнвар башында бүләк тәмин ятыласак. Купоныгызда монда яшик каһабыз. Рәхмәт. Рәхмәт егет. Üç günü palhan oda gider. Bismillahirrahmanirrahim. Öpsün, sepet otom. Apay min yadıldım. Kalsanga hatlim yadılıp bula minin kurşun kulender de yadılam diler yine. Amana jurnalına taşlamalı 20 dekabrga tikim ядылып була. Бу мен Amana jurnalına ядылу 20 декабр тамамлана. Рәхимов ядылда бүләк от уенында катнашабыз. Бүтән сыйныф менән аманатка ядылучыларга менә без ошондой мактау билдәләре биреп утырабыз. Рәхимов 21 елда аманат менән бергә каршылабыз. Зур рәхмәт, аңланым. Мин әле Баймактан килдем. Һәм генә бүләк килдем. Үлән курай, ирәндек курайы. Рәхмәт, мондый зур бүләк китерәм. Мин кайттым Баймакка үземнең күрше күрендергә әйтәм әле, дусларыма. Аманатка язылһындар. Хәерле юл.